Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе Пенза өлкәсе Кече-Троев авылында дөньяга килгән. Тольятти шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Раил Ринат улы Мусякаевка юллана. Бүген ул үзенең 25 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны газиз әнисе Рәмзия Аббасовна һәм Зур Чиркли авылыннан әбисе Ягудина Сания Хайдаровна кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Күз нурыбыз, куанычыбыз, тормышыбыз бизәге, йөрәгебезне үзгән газиз балабыз. Сине бу дөньяга китергән иң күркле мәлем, сөекле туган көнеңне ел саен күз яшьләре аркылы шатланып каршылыйбыз. Һәр бәйрәмеңдә Худайдан сиңа бары саулык сорап, фәрештәләр саклап йөртсен дип дуга кылабыз. Алтын алмам 1 яшендә шәһәргә күчеп килде. 3 яшендә балалар бакчасына барып, бик яратып йөрде ул. Аннары мәктәпне 9 сыйныфны тәмамлап, колледжга укырга керде. Үзенең тырышлыгы аркасында эшләде дә, укыды да дияргә кирәк. Бар көчен куеп миңа ярдәм итте. Колледжны тәмамлауга аны армия сафларына алдылар. Мәскәү шәһәрендә хәрби хезмәтен намуслы килеш үтәп кайтып, үз хезмәт юлын Фсинда башлап җибәрде. Улым, оныгым Раил, сиңа ана хакын хаклап яшәгәнең өчен олы рәхмәт әйтәбез. Безне онытмыйча, гел ярдәм итеп яшәгәнеңә сиңа бик рәхмәт. Алда сиңа үз тиң ярыңны табып, матур гаилә корып, безгә оныкчалар бүләк итеп, бәхетле яшәргә насыплар кылсын. Без сине һәр вакыт сагынып кунакка көтеп яшибез. Бик яратам үзеңне һәм хөрмәт итәм. Оныгым минем, горурлыгым, үземнән еракларда. Шуңа микән изгәләнә йөрәгем сагышларда. Бик сагынган чакларымда сүрәтеңне карыймын. Сиңа балам бер Алладан бәхет, шатлык сорыймын. Эшеңдә уңышлар көтсен, юлларыңда бәхетләр. Җир сыман матур сыныл сиңа язган гомерләр. Улым минем, нык терәгем, кытлы булсын бәйрәмең. Сиңа бүләк итәм менә шушы кытлау бәйрәмен. Кадерле Раил Ринатович, кайнар сәлам буларак, алдагы матур җырны сезгә тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез кытлы булсын. Шымыртай күзләрең исләремдә бүгендә киләле каршыма елмаеп һәм гөлеп кулларыңны тотып син тугашта балам сине кулга алам бар кайгылар очты җилләргә беренче карашың һәм синең тавышың Өшті жиләргә беренче карашың һәм синең тавышың сихерләде гомергә сиңа гына бәхетле бул балам җирдә
uçtu jillerge. Birinci qarashing hem sening tavışın Sihrledi ömürge. Sen tuğaçta balam, seni kulga balam. Var kaygılar uçtu jillerge. Birinci qarashing